Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Хайырлы көн, хөрмәтле делегатлар, кадерле кунаклар, сезне чын күңелдән Казан шәһәрендә сәламлыйм. Добрый день, уважаемые делегаты, дорогие гости. Сердечно приветствую вас в столице Республики Татарстан. Дөньяның төрле почмакларында, Россия төбәкләрендә һәм Татарстанда яшәүче татарлар өчен бүгенге көн аеруча мөһим. Конгресстан һәр съезды көтеп алынган тарихи вакыйга. Әлеге съезд бөтен дөнья татар конгрессының 25 еллыгында үтү символик мәгънәгә ия. Бу вакыт эчендә конгресс тормышчан булуын исбатлады, үзен телне, мәдәниятне һәм татар халкының гореф-гадәтләрен саклаучы институт итеп күрсәтте. Халкыбызны берләштерүче мөһим факторга әйләнде. Конгресс милләтебез һәм аның киләчәге өчен жан атучы барлык татарларны берләштерде. Үткән ширек гасыр эчендә ул күпләгән уңышлы проектларны күтәреп чыкты. Ел саен республика ярдәме белән төрле зур чаралар уза. Алар арасында Бөтен Россия татар авыллары эшмәкәрләре җыены, Бөтен дөнья татар хатыннары форумы, Татарстанның эшлекле партнерлары форумы, Бөтен Россия туган якны өйрәнүче татарлар съезды. Шулай ук татар галимнәре, укытучылары форумнары, Идел йолдызлары, Урал сандугачы, Дуслык җыры, Таң йолдызы, Көзге ертыш моңнары фестивальләре, Искер җыен Себер татарларының тарихи мәдәни мирасы халыкара фестивале, Татар кызы халыкара конкурсы, журналистлар һәм масса күләм матбугат чаралар арасында узучы татар рухы һәм каләм Бөтен Россия конкурсы киң танылды. 2014 елдан Бөтен дөнья татар конгрессының дөнья интернет студиясе эшли. Татарлар халкым минем телевизион тапшырулар, ай сайын чыга торган халкым минем гәҗите турында да әйтми мөмкин түгел. Чит илдәге һәм башка төбәкләрдә оешмаларның кызыклы башлангычларын билгеләп үтәсе килә. Казакстан татарлары конгрессы, Ташкент шәһәренең татар иҗтимагый мәдәни агарту үзәге, Кыргызстан халыклары ассамблеясының туган тел берләшмәсе, Төркия, Финляндия, Канада, Австралия һәм Кытай татар иҗтимагый берләшмәләре зур эш алып бара. Ульян, Челәбе, Оренбург, Астрахан, Курган өлкәсе, Чуваш республикасы, Новосибирск, Саратау һәм Самара өлкәләре һәм Башкортстан республикасы төбәк оешмалары бигрәк тә зур хезмәт куя. Яшьләр белән эшләүгә аеруча басым ясала. Бөтен дөнья татар яшьләре форумы популярлашып килә. Әлеге юнәлешне киләчәктә дә үстерү кирәк. Үзара бәйләнешнең яңа төрләрен, беренче чиратта IT технологияларны куллану мөһим. Татар социаль челтәре киң тарала бара. Мәсәлән, Инстаграмда социаль челтәр 130 мең, ВКонтакте 430 мең кешене туплый. Милли бәйрәмебез Сабантуйны популярлаштыру өчен зур көч куела. Европа, федераль һәм Бөтен Россия авыл Сабантуйларын узыру матур гадәткә әйләнде. Күптән түгел бәйрәм Астраханда һәм Пенза өлкәсендә үтте. Быел Сабантуй Россиянең 59 төбәгендә һәм 32 чит илдә узды һәм ватандашларыбыз тормышында күркәм вакыйгага әйләнде. Бу конгресстың зур эше, республика, Россия төбәкләре һәм чит ил хакимиятләре булышлыгы, күп санлы энтузиастлар хезмәте нәтиҗәсе. Сабантуй ватандашларны һәм чит илдә яшәүче халыкларны татар мәдәнияте һәм гореф-гадәтләре белән таныштыра. Бәйрәм милли мәдәни байлыгыбыз, аны ЮНЕСКО матди булмаган мәдәни мирасы исемлегенә кертү мәсьәләсен күтәрергә кирәк. Сез әлеге башлангычны хупларсыз дип уйлыйм. Ел саен үтүче татар дин әһелләре форумында билгеләп үтәсем килә. Ислам дине милләтебезнең аерылмас өлеше. Форум замана куркынычларына карамастан актуаль мәсьәләләр буенча фикер алышу,
бердәм карар кабул итү майданчыгына әйләнде. Конгрессның иң зур казанышы аның кешеләре. Хөрмәтле съездда катнашучылар, сезнең барыгызга да зур рәхмәт. Сез милләтебез киләчәге, телне, бай мәдәниятне, гореф-гадәтләрне саклау һәм үстерү өчен янып яшисез. Сезгә бик зур рәхмәт. Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты рәисләре Индус Ризак улы Тагиров һәм Ринат Зинур улы Закиров куйган олы хезмәтне билгеләп үтәсе килә. Шулай ук Казахстандагы Тауфик Каримов, Өзбекстандагы Ришат Набиуллин, Австралиядагы Рөстәм Садри, Алманиядагы Бари Диянов һәм Венера Вагизова, Кытайдагы Турсынтай Галиев һәм Абдулла Аббас, Кыргызстандагы Гөлсинә Улмаскулова, Литвадагы Тайрас Кузнецовас, Финляндиядагы Атигали һәм башкалар конгресс эшенә зур өлеш кертәләр. Илебез төбәкләрендә Әнвәр Алмаев, Астрахан, Тамир Алимбаев, Омск, Вагис Файзуллин, Красноярск, Амир Гареев, Новосибирск, Фарид Гибаддинов, Чувашия, Нурулла Саттаров, Төмән, Лена Колесневка, Челябе, Рамис Сафин, Ульян, Бакир Акзигитов, Пенза, Камил Аблязов, Саратау, Люция Вафина, Башкортстан, Марат Юнусов, Курган һәм башкалар аеруча актив эшлиләр. Конгресс татар милли мәдәни федераль автономиясе белән уңышлы гына эш итә. Автономияны күп еллар дәвамында Илдар Ирек улы Гыйлметдинов җитәкли. Аңа да бик зур рәхмәт. Татарстаннан читтә яшәүче ватандашларыбыз белән элемтәләрне ныгыту вәкаләте республика конституциясендә беркетелгән. Татарлар кайда гына яшәмәсен, Татарстанны тарихи ватаны итеп саный. Шуңа күрә безнең алда телне, мәдәниятне һәм гореф-гадәтләрне саклау һәм үстерү бурычы тора. Без татарлар яшәгән төбәкләр һәм илләр белән эшләүгә зур игътибар бирәбез. Бөтен дөнья татар конгрессы проектларына ярдәм итәргә тырышабыз. Мәдәният, мәгариф һәм фән министрлыклары линиясе буенча да булышлык күрсәтелә. Без бергә газетасы бастырыла. ТНВ Планета телевизион каналы эшли. Балалар өчен канал булдырыла. Татар информ агентствосының татар редакциясенә үзгәреш кертелде. Ныкта татар доменында татар сайты эшли башлады. Татарлар әдәбияты үзәге интернет порталы булдырылды. Анда бүген 1100-дән артык китап җыелган. Поддержке татарского языка, культуры и традиции способствуют соглашения и протоколы на правительственном уровне. Сегодня Татарстан имеет 26 межправительственных соглашений с зарубежными странами и 74 с российскими регионами. В их рамках в том числе осуществляется поддержка соотечественников. В программе визитов руководства республики в регионы России и зарубежные страны всегда включаются встречи с татарской общественностью. Высокую оценку данной работе дал министр иностранных дел Российской Федерации Сергей Викторович Лавров. В свою очередь необходимо выразить признательность Министерству иностранных дел Российской Федерации за постоянную поддержку наших инициатив. Аплодисменты Министерству иностранных дел. Татары кровно заинтересованы сильной Россией, гарантирующей успешное развитие национальных языков, культур и традиций народов на всей территории страны. Надежным гарантом в этих вопросах выступает наш национальный лидер, президент страны Владимир Владимирович Путин. Его позиция последовательна и нацелена на поддержку этнокультурного развития народов, сохранения мира и согласия. Результатом активной работы республики и широкой общественности стало признание Татарстана на международной арене. В Казани проходят крупнейшие всероссийские и международные форумы и состязания. Республика является инвестиционно привлекательным регионом. Развивает партнерские отношения со 145 странами. По основным макроэкономическим показателям
традиционно входит в число регионов-лидеров России. Повышению узнаваемости Татарстана способствовала успешной реализации таких масштабных проектов, как «Тысячелетие Казани», «Всемирная летняя универсиада», «Чемпионат мира по водным видам спорта», Кубок Конфедерации. В 2018 году столица республики примет игры группового турнира Чемпионата мира по футболу. В 2019 году у нас пройдет мировое первенство по рабочим профессиям WorldSkills, а в 2022 году чемпионат мира по плаванию на короткой воде. Большое внимание в Татарстане уделяется сохранению историко-культурного наследия. В настоящее время в республике расположено 3 из 29 объектов ЮНЕСКО, имеющихся в России. Это историко-архитектурный комплекс «Казанский Кремль», архитектурно-исторический комплекс «Болгар», Успенский собор и монастырь острова Градо-Свияжск. Успешное развитие республики, восстановление уникальных объектов повышает туристическую привлекательность. Татарстан – один из лидеров среди регионов Российской Федерации в сфере туризма. Объем туристического потока в республике по итогам прошлого года составил порядка 3 миллионов человек. Сложность сегодняшнего мира, множество негативных процессов отражается на этнокультурном развитии народов. Крайне важно противостоять этим вызовам, поддерживать лучшие инициативы и проекты, способствующие сохранению и развитию языка, культуры, традиций татарского народа. К сожалению, не всегда есть понимание важности данной работы со стороны государственных и муниципальных органов власти. Мы рассчитываем как на более активную и созидательную работу самих общественных организаций, так и на поддержку федерального центра. Было бы правильно, чтобы эти актуальные вопросы нашли отражение в новом законе о государственной национальной политике в Российской Федерации, работа над которым ведется в настоящее время. Бүгінгі шартларда туган телне саклау мәсьәләсе бик катлаулы. Төрле сәбәпләр аркасында телне белмәү татарларның бердәмлегенә, үзебезне бердәм милләт итеп тоюга киртә булмаска тиеш дип уйлыйм. Татарларны, халкыбызның нык рухы, милли хәзинәгә, мәдәни байлыкка, гырыф-гадәтләргә тугрылык берләштерә. Милләт буларак билгеләүче бөтен әйбер безне берләштерергә тиеш. Бик мәдәнияткә һәм милли рухка якын булу телне өйрәнүдә дә ярдәм итәр дип ышанам. Монда ана теле һәм татар иле кебек ресурсларның роле зур. Бүген татар иле дөньяда һәм Россиядә киң танылган исемнәргә бай. Безне барыбызны да татар булуыбыз берләштерә. Сезгә Төркиядән Надир Дәүләт, Финляндиядан Акан Дәхәр, Кыргызстаннан Рәйсә ханым Атамбаева, Акыштан Идел һәм Юлай Шамил оглу, Алмадидан София Губайдуллина һәм Рәшид Сүнәев һәм башкалар яхшы таныш. Без Россиянең танылган татарлары Рональд һәм Ринат Сагдиев, Махмуд Гареев, Альбина Шагимуратова, Аида Гарифуллина, Роберт Нигматуллин, Ринат һәм Расим Акшуриннар һәм Шамил Тарпишевлар белән горурланабыз. Тарихта тирән эз калдырган Гаяз Исхаки, Садри Максуди, Ирсәет Солтангалиев, Хусейн Ямашев, башка мәдәният һәм сәнгать әһелләрен һәм галимнәрне дөньяда яхшы беләләр. Кул чабыйк әле без бу исемнәргә. Уважаемые участники съезда, крайне важно, чтобы формы работы Конгресса соответствовали существующим вызовам, учитывали многообразный опыт всех организаций, входящих в Конгресс. Высоко оценивая роль исполнительного комитета, следует больше внимания уделить формированию широкого представительного органа, который включал бы наиболее видных и авторитетных деятелей татарских организаций. Необходимы изменения в уставе организации. Целесообразным видится создание совета под названием Милли-Шура, избираемого съездом. Было бы правильно, чтобы его возглавил уважаемый лидер с широкими полномочиями. Важно, чтобы он имел нескольких заместителей, избрание которых можно провести на съезде сегодня.
Кроме того, с учетом широкой географии организации необходимо обеспечить возможность более предметного участия представителей из регионов России и зарубежья в принятии управленческих решений. При этом исполком представлял бы из себя управленческий аппарат, руководитель которого сохранил бы статус первого заместителя председателя Милли Шуры. Кадерле достлар, пленар утырыш программасы бик эчтәлекле. Бүген милләт киләчәге белән бәйле күп актуаль сораулар күтәреләчәк. Аларга кызыклы һәм продуктив җаваплар табылыр дип уйлыйм. Шулай ук сез республиканың инновацион потенциалы, кайбер муниципаль районнар, безнең казанышлар, кешеләр тормышы белән якыннан таныша алачаксыз. Очрашулар файдалы булыр дип ышанам. Дәүләт Советы, Республика хакимияте татар дөньясы өчен Татарстанның нинди зур әһәмияткә ия булуын тирәнтен аңлый. Без уртак эш нәтиҗәле булсын өчен бик тырышырбыз. Татарлар язмышы безнең кулда. Телебезне, мәдәниятне һәм гореф-гадәтләрне саклау һәм үстерү халкыбызның киләчәктәге урыны бары тик бездән тора. Һәммәгезгә дә уңышлы эш телим. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт.